башкалабыз Уфадан кояшлы, ялкынлы сәламнәр юлы мин Туган тел телеканалының сертификат тапшыруын алып баручысы Роза Хайруллина. Дусларым, без сезнең белән янәдән яшьләр сараенда. Бүген барыгызның да яраткан, иң мәхәббәтле, иң нурлы, иң матур, харизматика дигән сыйфатка ия булган җырчыда без кунакта. Әйе, нәкъ үзе Башкортстан Республикасының атказанган артисты, танылган популяр җырчы Әнвәр Нургалиевның концертына репортаж эшләргә без инде килеп җиттек. Хәзер инде менә бу бинага кереп, дуслар, без сезгә иң кызыклы, матур, эксклюзив кадрларны күрсәтергә керешәбез. Шуның өчен безнең белән әйдәгез бергәләп, дусларым. Шәйширәләр, Әнвәр Нургалиевның тамагы кибеп китте. Шикелле җырларын кабатлаганда кайдагыз алаңа. Матур кызлар кайнар шәй чыгардылар, дуслар. Әйе, без сезгә эксклюзив кадрларны күрсәтергә һәр вакыт чын күңелдән әзер. Дусларым минем, миңа шундый рәхәт. Минем бүген кайфым аеруча күтәренке, чөнки Әнвәр Нургалиев нәкъ розалар турында җыр җырлый, дусларым. Әйе, әле ул кабатлы репетиция ясый. Хәзер узакламый без репортажны ныклап эшли башлыйбыз. Нәкъ сезнең өчен Туган тел телеканалының сертификат тапшыруының тугры тамашачылары өчен. Сезнең белән бергә булыгыз. Yüzün aşağı sevip bakşasında Aslı roza gülüm Koyda koylarda yürsen de Silin yanında Güngeler Çok güzeller Kızıları Kadar İşte siz ve dostlar, neyinde jırın keyiri biləsiz? Әйе, әлбәттә. Кочаклама яратмыйча. Әйдәгез әле, барыгыз да, якын кешеләрегез янәшәсенә якынрак килегез. Диванга матур итеп тезелешеп утырыгыз һәм ихлас күңелдән нык итеп, көчле итеп, мәхәббәт белән кочаклагыз әле. Без Әнвәр абыйны кочакларга барыйк әле. Әйдәгез без белән кочаклашып исәнләшик әле, дусларым. Бәлки кайбер ханымнар көнләшеп тә куерлар. Нәкъ шушы мизгелләрдә, дусларым, мин хәзер барып, нәкъ шушы мизгелләрдә мин хәзер Башкортстанның атказанган артисты, бик хисап күп санлы хатын-кызлар мәхәббәтен яулаган, танылган популяр җырчы Әнвәр Нургалиевны барып кочаклыйм әле, дуслар. Әйе. Күрәсезме, мин аны кочаклыйм. Миңа шундый бәхет елмайды, мин Әнвәр Нургалиевны кочаклыйм. Беләсезме, яратмыйча түгел, яратып кочаклыйм. Хәерле кичләр. Конечно. Хәерле кич, Роза, исәнмесез? Бик кызу репетиция барамында. Мин инде репетиция барышында менә шулай, нәрсә бар ул сездә, нинди энергия бар, менә шул зашкаливает сезнең бу җырыгызда, Әнвәр абый. Мин монда тагын 1 сәгать ярым вакыт калып килә, башланырга. Нәрсә булыр икән ул, Алла бирсә, нәрсә булыр икән? Кичәге берсе көнгә концертларга караганда, Алла бирсә, яхшы булырга тиеш. Ну, потому что безнең Уфа тамашачысы ул, мин үзем дә сагындым, алар да мине сагынганнар. Әле менә 1-2 көн булды вообще уш китәрлек. Аларга даже мине, по-моему, җырлау да кирәкми, просто безнең бергә булуыбыз гына кирәк. Мин сәхнәдә, алар залда. Һәм сезнең шулай энергиягыз һәрбер тамашачыга барып җитә дә, алар менә шулай менә теге зомбированный кебек биелә, җырлыйлар сезнең белән бер дулкында. Ничек ирешеп булау менә шушындый уңышны, Әнвәр? Ничек, кемнәрдә хәтта ки ишетергә туры килде, бер әбигә барганда, нәрсәдер сихрләр укытканда, шуннан тиз генә күтәрелде дә китте, Әнвәр диләр. Нәрсә булды ул, чынлап та әйдәгез әле, безгә серләрне ачып китегез әле. Андыйларны ишеткәнем бар, конечно. Ну, әбиләр күп йөрсеннәр. Кемнең күтәреләсе килә, кемнең җырлыйсы килә. Анда нәрсә кирәк? Анда бердән тырышлык кирәк. Икенчедә кирәк ихласлык. Күңелең синең чиста аша икән, сине күтәреп алар дип җирдә.
Bütün жерде күтәреп ал. Ул концертта гына да түгел, бүтән эштә дә. Син хоть анда футболист ташлыйсыңмы син? Ну, коллектив ташлаган җирдә син востребован буласың. Ярый, Әнвәр, менә бүгенге көндә, менә 2020 елның бүген безнең 15 марты тантана итә бит. Иң зур уңышыгыз сезнең бүгенге көндә нинди уңыш икән? Иң зур уңыш ул беренчедән ул минем гаиләм, әнием, әтием. Һәм инде менә иҗатым, мин анарга бик озак еллар килдем. Шуңа күрә менә шуларга килеш, шундый тамашачының яратуын алу. Һәм инде ул бездә Уфада гына түгел, хәзер Рәсәй буйлап, мин аны бит уйлаган идем дә элек. Шулай булыр, Рәсәйләргә чыгып китәрбез дип. 50-не куганда мондай бәхет килү, ул инде Алланың рәхмәте. Әлбәттә, һәм инде алдагы бер сезнең белән матур итеп очрашып сөйләшүләрдә сез әйткән нигез мәрхүм булган инде кызганыч Вәсилә Фаттахова моны тоемлап, Әнвәр, син бик көчле танылган җырчы булачаксың дип гоманлаган булган кашандыр. Тагын кемнәр тагы шундый информация әйткән? Сәхнәдә киңәш биргән кеше миңа булмады. Иң зур өмет ышаныч бирде миңа әлбәттә Вәсилә, конечно. Ул һәр вакыт әйтә, ул инде теге мине концертына, беренче концертына ул мине алды. Җырчылар бит инде күп иде. Мин уйлыйм, ул мине теге хөрмәт итеп алгандыр. Айдар абый белән инде мин таныштырдым аны. Айдар абый анда кызлар кирәк, женский голос кирәк. Ул инде шуны искә алып, теге яхшылыкны онытмыйм дип, миңа ярдәм итәдер дип уйлаган иде. Алай булмаган күрәсең. Ул әйтә, "Әнвәр, син булдырасың, синнән була." Әйтәм, "Ну, Вәсилә, мин аңлыйм, рәхмәт, ну, әйтәм, чөтә. Сүзләреңә бик ышанып бетәлмим" дип торган. Нәкъ шушы бинада без Әнвәр Нургалиев белән 3 ел элек репортаж эшләгәнбез, сертификат кенә тапшыру. Шунда Әнвәр сез әйткән нигез, минем әле үземнең хит җырым табылмаган һәм мин аны көтәм дип. Килеп чыктымы инде бу җыр? Булса нинди җыр ул сезнең күңелегез өчен, үзегез өчен? Менә дөресен соңлыйсың микән, ул минем хит булды, әлбәттә. Шуңа менә кочаклама. Но ул әле минем җыр түгел. Минем әле үземнең хит җырым килеп чыкмады. Романда юк. Мине чтобы мин үзем канәгать булырлыгы әле юк әле. Да, ул матур җырлар сүздә юк. Бүтән җирдә яраталар, аларны күп җырласаң да. Әмма ләкин үзем шугатлык канәгатьләндерелде әле җырым юк. Мин аны көтәм. Ул була Алла бирсә. Ходай исәнлекне бирсен. Дуслар, сәхнәне тутырып монда Айтуган халыкара бию ансамбле репетициясын ясый. Менә бер июм кыз, тегендә тагын бер төркем кыз, артта егетләр. Нигә шулай ул менә кызлар ике яклап, егетләр уртада үзәктә? Потому что вот в какой-то определенный момент внимание идет на мальчиков, мы их как бы открываем. Все-таки мальчики — это воплощение силы, мужества в башкирском танце в первую очередь. Они все такие гордые, классные. И вот, чтобы их открыть, мы так резко разошлись, а мальчики вот выбежали. Да. Покажите ваши любимые движения в этом танце. Ой, буларга кызыгып кына карап тора кала инде, дуслар, карагыз, ничек матур дип түгел итеп эшлиләр. Мин дә тырышып карадым инде үземчә. Эй, баядан бирле кабатлый әйтерсең үзенең сольный концерты. Менә бу гитаристны, дуслар, күзәтеп торам, әйме? Хәерле кичләр сезгә. Сәнсез. Исемегез, фамилиягыз ничек була? Безнең тамашачыларыбыз белән якыннанрак сезне таныштырып китәсе килә. Гази Мухаммедшин була. Кайдан сез? Мин Гафури районыннан. Шулай менә якташ. Ничә ел идез сез Әнвәр Нургалиевта? Икенче ел, икенче сезон эшлим. Ошыймы? Ошый. Нәрсә ошый? Концертлар күп, кешеләр белән танышам. Ну, кызык, сәхнәдә эшлим. Миңа, ну, ошый. Сәхнәдә эшләү. Ярый. Әнвәр Нургалиевның төркемендә эшләп, үзегезгә нәрсәләр сатып алырдыгыз әле? Ну, в основном инструментлар инде. Инструмент. Булай зарплата әйбәтме соң? Эш хакы әйбәт түләнеләме бу төркемдә? Ну, бүтән җирдә дә әйбәт инде ул. Әмма ләкин сез нәкъ Әнвәр Нургалиев та бит әле сайлагансыз эш урынын. Ярый, бу инде әлбәттә шундый шаярулы рәхәт сөйләшү булды. Концерт буена сез шушы гитара белән басып торачаксыз, әйбәт. Әйе. Монда тере тавыш. Тере тавыш, әйе. Мин тере уйныйм. Ярый. Мөмкинме мин дә менә киеп карыйм шушы гитараны? Киеп диләрме, тагып диләрме? Дуслар, карагыз әле, менә миңа килешер микән мин ошо Әнвәр Нургалиевның концертында менә шулай итеп Газим тоттырар микрофонны.
Рәхмәт инде миңа шундый бәхетне тотырга мөмкинчелек биргәнегез өчен. Әллә кашынан бирле хыялланам шу гитара уйнап кара. Рәхмәт сезгә Газим. Менә мин сезгә аны тапшырам. Менә минем кулларда булган инструмент ул тагы да яхшы энергиягә тула, тагы да нурлана. Бүген вообще сез бомбический итеп уйнаячаксыз. Чөнки бу гитараны Роза Хайруллин тотты. Әңгәмәне музыкантлар белән дәвам итәбез. Менә монда менә йөзе таныш. Мин бу егетне гомумән җырчы буларак белә идем. Исеме ялгышмасам Айтуган, шулай бит салмысыз? Рәхмәт, һаумыһыз. Монда менә микрофон кабынган, әйме безнең аның белән әңгәмәне менә залдагы бөтен әзерләнеп йөрүче кешеләр ишетәләр, әлегә халык юк. Айтуган, хәлләр ничек? Нормально, шул эштә бирүбез. Кашаннан бери син Әнвәр Нургаев төркемендә эшлисең? Сентябрьдән. Сентябрь аеннан. Ул сине үзе дәштеме? Әллә инде үзең теләк белдереп монда килдең? Пригласили инде. Мин с удовольствием согласился. Менә сезне шакырга ничектер тикшереп карадылармы? Ничек җырлаганыгызмы, менә уйнаганыгызмы? Сез әле бүген дә уйнап та торачаксызмы? Уйнайм. Синтезатор. Бу сезнең яраткан музыкаль караглыгыз шушымы? Мин на разных играю, фортепиано шул мин яраткан. Әнвәр Нургалиевның менә репертуарында бүген җырланачак җырлары арасында сезнең күңелгә иң ошаганы кайсы җыр? Акрозалар. О, давай, мин дә яратам аны. Әллә минем исемем турында булганда. Айтуган, әйдә уйнап җибәрә шуны. Бер-ике генә шунда теге. Мәсьәләләр ул сезнең анда нотамы инде шунда инде. Рәхмәт сиңа, Айтуган. Иҗат юлың синең һәрвакыт матур итеп дәвам итсен. Бу төркемдә эшләү сиңа ниндидер яңа ачылышлар, үсешләр китерсен. Гомумән ничә сольный җыр башкарасың бүген? 2 йыр, беренче мәхәббәт Сара Садыкованың йыры. Һәм үземнең йырым Яндудым дигән. Дуслар, сез нәкъ Туган тел телеканалында сертеп кенә тапшыруын карап утырасыз. Әйе, без әле Яшьләр сараеның сәхнә артында гримеркалар кырыенда басып торабыз. Һәм инде менә беренче гримерка ул иң олысы. Һәм инде анда безнең нәкъ үзе Әнвәр Нургалиев урашкан гримерка. Әйдәгез әле кирик әле. Карагыз әле, нинди матур монда зауыклы костюмнар. Биректә менә ул төс и яратам инде кызыл төсне. Карасаң ничек матур чалбарларын төхтә итеп белеп куйганнар. Менә аның өсте дип уйлыйм инде мин. Әйдәгез шутлап китик, ничә костюм бүген көтелә икән. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 дип уйлыйм мин монда. Булар инде күлмәкләр, шушы пиджаклар астыннан килә торган. Менә кайсыгызга кайсы сушый? Бүләк итәм, кирәксә. Әлегә мин басып торам бу костюмнар янәшәсендә. Миңа менә суши менә. Күрәм. Килешә миңа бу төс, дуслар, бигрәк матур әйме. Ни хакта икән бу? Сорап китербез әле. Әнвәрдән. Хәзер. Әлегә инде аны әзерлиләр, дуслар. Менә эксклюзив кадрлар. Карап китегез. Әнвәр, менә бүген шундый бер үзенчәлекле чыгыш көтелә. Менә сезнең кызыгыз белән, я булмаса улыгыз белән. Üstü bittiğinde hazır. Kızı hazır çıkmay. Yılda bir türlü bilen çıkmay dedi. Aminem bu hazır işim. Балаларыгыз турында нәкъ хәзер сезне башлыйсы килә, шуңа бирдем бу сорауны. Менә кызыгыз да үсеп килә. Улыгыз да инде хәзер 2нче курста укый бит. 20 яшьлек балалар бишне җәйкән. Менә кайсы балагызда сез үзегезнең сыйфатларыгызны күбрәк тоясыз? Күбрәк Рафаилда, наверное. Нинди соң әйдәгез менә Рафаил, нинди ул? Сез теләгәнчә тәрбия, менә гомумән тәрбиягә сезнең бит инде бик вакытыгыз әз калаймы тәрбияләргә? Сезнең тормыш иптәшегез Ирина өстендә бөтен дөнья дисәк тә һич агыш булмас. Нинди ул Рафаил менә сезнең улыгыз? Тасвирлап китегез әле. Рафаил, теге үз балаңны теге мактаган кебек була инде. Мин теге ничек әйтим икән. Ул не урысча әйткәнчә добрый ул. Но бөтен нәрсәсен сөйләп бармый. Теге закрыты дiyelmeyim, но әйтмәйм. Миннән ярдәм сорамый бер кайчанда үз эшләргә тырыша нәрсәсен. Ул үзенекен үзе итә. Ну, бар үзен аны сөйләп стремлемся. Шо ярдәмгә, менә любой кеше килсә ярдәм обязательно ярдәм кылсыза. Ну, обычный нормальный малай егет. Кызыгыз кемгә күбрәк ошаган? Ой, кызымны аңлатып булмый, кызым миңа да ошаган, инәсенә дә ошаган. Ну, кыз бала инде ул миңа, кыз бала якын инде, ничек булса да, кыз бала. Шулай диләр дә бит аны менә, аны психологлар аша дәлили, кыз бала нишәптер атага ныграк якын була. Ул, мин анарда 100% уверен. Алла бирсә, далеко пойдет, потому что аның
фикерләре буларча, теге төпле һәрберне укуга, бу тоже шулай сүзле үзенекен үзәйтә, теге скромность деген әйбер бар анарда тоже. Ул кыз балага хас булырга тиеш минемчә. Шулай. Бик сирәк күрешәсездер гаиләгез белән, графигыгызга күз салганда. Белән ничек менә моның тискәре яклары бармы, Әнвәр? Тискәре ягы шул балалар белән гомер уза, балалар белән күбрәк булырга кирәк. Ләкин безнең менә шул эш форматы без үзебез сөйләп алган язмыш. Biz şunlarga киләбез, укыйбыз, укырга кирдек, артист булабыз, не булабыз дип. Шуңа күрә анардан ул неизбежность. Ул безнең замана шундый. Мен әминә сәхнәдә булмаса, Әнвәр нәрсә белән шөгыльләнер иде? Нәрсәне тагын сез яратып башкарырсыз бу тормышта? Мин бер эштән дә бер кашыда куркмадым. Квартирада булдык, сантехникта булдык. Корда тазарттык, плотникта булдык без. Тәрәзләрдә куйдым. Барсы да булды. Стройка белән дә хәзерләнеп кирәк. Скорее всего, мин стройкада булам. Үземнең шул строительный бизнес белән заниматься итәм. Бүген көннәрдә мин любой эшкә тотарга хәзер. Сәхнәдән башка яшәйм. Хөрмәтле тамашачылар, сез нәкъ Туган тел телеканалының сертипкә тапшыруын карап утырасыз. Һәм нәрсә әйтәсем килә, әле сәхнә артында без йөрибез, әйме сезнең белән. Әйтергә кирәк, солянка концертлары барышында сәхнә артында шундый кешеләр күп, биючеләр, аяк басыр урын булмый. Бүген дә монда шундыйрак атмосфера, дуслар. Монда бер төркем биючеләр басып тора. Алар белән без баягы репетиция мизгелләрендә сөйләшеп киткән, хәзер алар киенгәндә менә карагызлар, нинди тулымнар. Сколько весит вот эти вот ваши косы? Я даже ни разу не задумывалась об этом. Они тяжелые? Нет. Ну, достаточно нормально, уже привыкший на самом деле. Так уже нет, вообще легко на самом деле, прям как не замечаешь, как свои. Бу микрофонга карап инде дусларым, минем нәрсә әйтәсем килә. Моның артында бэк-вокалистка, ул инде Әнвәр Нургалиев төркемендә бик озак еллар буена эшләгән шибәр, шундый мөлаем, үзенчәлекле кыз Азалия басып торачак. Без аны сезгә соңрак күрсәтеп китербез. Әлегә инде, әлегә менә шундый утлар уйный монда күңелле, утларның нурлары сәхнәгә генә түгел, хәтта залга да менә. Карагыз әле, күпме кеше монда хәзер концерт башланырга берничә минут кала, күпме кеше монда үз тырышлыгын кертеп хәзер дә менә нәрсә әзерлиләр, сөйләшәләр, төзәтәләр, тикшерәләр. Без әле Әнвәр Нургалиевның нинди җырлар җырлаячагын тикшереп китик әле дусларым. Менә, әлбәттә, инде залның үзәгендә хәзер инде ул бик тә гадәти хәл, артистларның менә шушы җыр сүзләре язылган була. Әмма дә ләкин менә шулай теге планшетта җыр сүзе бу әзер туру мин әле беренче тапкыр күрәм. Монда кагазларда сүзләр дә бар монда дуслар, сүзләре дә бар, җырлары да менә яратулар булсын җаваплы җыры мәсәлән. Шулай менә, мосын язмышымның иң зур табышы җыр сүзләре. Менә шулай дуслар. Бу инде әлбәттә моны күрсәтеп китү, тагы да артистларыбызның шын тере тавыш белән, хәтта ки сүзләренә күз салып, тере тавышка җырлауларын дәлилли. Без нәкъ шундый артистларда гына эшебез инде дусларым. Безнең концертларда, без эшләгән тапшыруларда бернинди фонограмма да кулланылмый. Менә бит инде Әнвәрне әйтәләр әйме, иң күп хатын кызларның мәхәббәтен яулаган җырчыларның берсе дип, хәтта ки топ җырчы дип әйтәләр әйме. Аны менә концертларга сез үзегез дә алып барышлар булгач бит инде, мин алдашмыйм, сез ризасыздар һәрбер концертта анда, хатын кызлар, бу сезнең яраткан җырчыгыз анда фәлән түгән. Нәрсәсе белән яулый икән ул, менә сезнең фикерегез ништәсем килә? Нәрсәсе белән яулый шул хаты күп саны хатын кызларның мәхәббәтен Әнвәр Нургалиев? Хатын кыз булсам, мин сезгә бөтенсен сөйләп бирер идем. Нәрсәсе белән яулый икән ул безнең күңелне дип. Дөресен әйткәндә, монда әлбәттә ниндидер
тыйып болмый торган җепләр бардыр дип саныйм. Аны күреп тә булмый, тыйып та булмый. Ул бәлки ниндидер флюидлардыр, бәлки ниндидер бер аурадыр, әйме? Менә аның тышкы кыяфәте, тавышы, тембры, үзенең тотышы һәм менә мин әйткән шушы тыйып булмаган җепләр каратып тора да инде Әнвәрне нәкъ хатын-кызларга. Шуңа күрә, әгәр дә моны белсәләр егетләр, нәрсә икәнлеген шушы рецептның, бөтен шулай эшләр иде, тик мәсәлән, одеколон булса, шул одеколон миңа бирегез дип бөтен егет сибер иде. Бөтен хатын-кызны каратыр иде. Яисә прическа булса, менә шушы прическа гына сер дип белсәләр, шундый прическа ясатырлар иде, каратырлар. Белмибез без аны, үзебез дә сер. Хәтта аны үзе дә белмәячәк сорасагыз. Энергия. Монда мин уйлыйм, энергия. Энергия, тимәк, ансы мөнирнеке энергия, бөтен эстрададагы энергияны мөнир җыеп бирибез. Бирегез миңа энергия дип, ансы. Нәрсәсе белән арылып тора ул кешелек сыйфатлары белән Әнвәр Нургалиев башка артистлардан? Мин аны бик кешелек дип әйтмәсем, конечно. Акчасын түләгәч килдем инде концертны алып барырга дисездер, әйме? Ярмыйча гына әйткәндә, чыннан да күпмедер вакыттан соң артистларга, гомумән кешегә дип әйтик инде, популярлык килгәннән соң, күпмедер күләмдә, бәлки акча килгәннән соң, үзгәрү хас. Әйме, ул сөйләшүдә, кешегә мөнәсәбәттә булырга мөмкин. Ләкин бик сирәкләрдә генә бар иммунитет. Менә нәкъ Әнвәрдә шундый иммунитет бар дип саныйбыз бүгенге көндә. Шуннан да иң популяр артистларның берсе булуына карамастан, һәрвакыт шундый гади булып кала, һәрвакыт шундый эшкерсез булып кала. Үзенең мөнәсәбәтендә тамашачыларга да һәм шулай ук дусларына, танышларына да. Менә бу бик сирәк артистка гына бирелә дип саныйм мин, артистка түгел, кешегә дип әйтик. Хәтта һәрбер мин популяр булгач үзгәрмәм дигән сүз куйса да, мин үзем дә белмим әле. Менә бик нык популярлык килсә, мин ничек тотачакмын үземне. Син дә белмәскә мөмкинсең, әйме? Моны бер кеше дә алдан үзенә фараз бирә алмый. Ләкин шуңа да карамастан, менә Әнвәр шушы сыйфатларны үзендә булдырып, ничектер шушы гадилеген саклап калган сирәк җырчыларның берсе. Yazmışlar kalbimi yalgışmağa yazganda birga bo'laylik kelin yıldız yoldanida yuragining nazlı sağışı sen dunyolarning bundan Концертының беренче чыгышын тамамлады Әнвәр һәм килеп керде гример кырмында шундый хушбуй исе. Әнвәр, гомумән менә нинди хушбуй исе белән кулланасыз сез? Менә дуслар, карагыз. Әле монда читишә язылган инде. Соңрак сезгә мин аны күрсәтеп китермен. Үзегез артыннан үзегез карарга, инде яңа киемнәр алырга, хушбуйлар яңартырга, гомумән яратасызмы шулай? Кием минем өчен репертуар һәм кием сайлау ул беренче урын. Хушбуй да ул беренче урында тора. Чөнки сине чәчкәләрне исләгән кебек уже исе килсә уже рәхәт бит инде. Менә синнән тәмле исләр килә, уже синең белән сөйләшергә уже рәхәт. Рәхмәт. Әнвәр, менә иң кыйммәтле костюмың, сәхнә костюмың. Бүгенге көндә. Әйтә алмыйм аны хакка. Хак буенча цифрлар белән әйтә алмыйм. Бар. Халыкка шунысы кызыклы бит инде. Әйтә алмыйм. Әйтә алмыйсыз. Ул ни тишне? Мечта. Ярый, аңлашылды. Бүгенге көндә ничәнче машинаңда йөрисең? İşte хәтердә түгел инде. Ничә тапкыр машина алыштырдың менә рульга утырган көнеңнән башлап? 7-8 микән, истә түгел. Бүгенге көндә нинди маркада? 2000 алдына. Lexus'ta йөрим. Lexus'ta. Ишеттегезме, Lexus'ta. Шәһәр эчендә йөрсала, Lexus'ta йөри. Бу бит сезгә кызыклы дуслар, шуны сорап чыккан. Көне-төн эшли. Эшләп арыгач кайда ял итә икән, каян көч ала икән, шушылай 7 көн бер шәһәрдә башкалада гына концерт бирер өчен. Менә шушы сорау мине дә хәтта бурчы Әнвәр. Ял итә, мин гаиләмә кайтсам, өйгә кайтсам, мин хәл алам, бер көн эчендә булса да. Димәк, иң күңелгә якын булган ял ул гаиләдә алган ял. Балаларым белән, әниләрем кырында, әниләрем янында, менә иң яхшы ял шул. Аңлашылды. Төрле чаклар буладыр бит инде Әнвәр. Менә арыдым, я булмаса бер нәрсәне гытып ачуга диде. Шул вакытта нәрсә эшли икән Әнвәр? Акырамы, кычкырамы, сүгенәме? Нәрсә эшли? Арыдым дигән вакытлар ай булгалый, әлбәттә. Ну, мин шуны әйтәм, туктале, әйтәм, ничек инде, мин үзем шунарга килдем, шуны күпме мин көттем.
Хәзер булмай что ли? Ничек мин зарланып әйтәм, Алла ишетмәсен. Кеше эш таба алмый, монда эш барганда әлбәттә эшләргә кирәк. Senin belen güne min özümünü size kanatmam Yarat mini deyip eytip bulamay Şakır bulamay Yürü duruna Yaradılar Bulsa bana karşı Bəkitləri də şondan dururlar Nasıl da okuşlar хотя бы. Bana üstteki kızlar çıkar benim durga. Hürmetli tomoshachilar, sizning qarshingizda Anvar Nurgaliyevning qizi Elina. Xayrli kishlar senga Elina. Добрый вечер. Elina bugun endi бүтән еллардагы sahnada чыгыш ясамый, Anvar bizga аңлатып китте. Елда бер төрле булмый дияме. Elina bugun бары тик tomoshachi буларак әтисенең концертын күзәтеп утыра. Ничек сиңа бу концерт, Elina? Очень ярко, очень эффектно, атмосферно. Я еще зала не смотрела, вот в этот раз посмотрела. Очень классно, я не ожидала даже. Синдә соклану хисләре генә, бер нинди критика сүзе дә юкмы әтиеңә карата? По-моему, нет даже. Син аны еш тәнкыйтьлисеңме? Әйе. Нәрсәләре сиңа ошамый аның? Менә гадәттә. Я даже не знаю, мне вроде все нравится, нормально. Единственное то, что на гастроли уезжает надолго, и вот, а остальное все хорошо. Әтиеңне нык итеп өзелеп сагынганда нәрсә эшлисең син, Elina? Ну, я пишу ему, потом слушаю его песни иногда в наушниках перед сном и засыпаю под его песни. Менә бит әти белән кыз арасында нинди көчле матур мәхәббәт, аның турында Әнвәр әйтергә кирәк, дуслар. Үзе дә әйтеп китте. Үзең син, Elina, кемнәрне яратып тыңлыйсың татар башкорт эстрадасыннан? Ну, мне нравится Элвин Грей, Гузель Уразова, Илья Бадрединова мне нравится, Ирке. Ну, вот, который Ландыш еще мне очень нравится. Вот. Фирдус Тимаев тоже. И Рифат Зарипов. Прям. Бүтін татар башкорт эстрадасының иң-иңнәрен чутлап чыкты Elina. Elina, менә әтиең кем белән дуэт башкаруын теләр идең син хатын-кыз җырчылар арасыннан? Ну, мне кажется, с Ирке. Үзең, Elina, син иҗат юлыннан китерәңме менә? Артист тормышын сайларыңмы? Ну, наверное, нет, потому что все-таки будущая мама, и нужно воспитывать будет детей. Вот. Не до этого будет. Бір-ике сүз белән генә әтиең турында сөйләп кит әле. Нинди әти ул синең өчен? Он очень добрый, но в нужный момент и строгий, как бы всегда поддерживает, объясняет там советы в трудные ситуации, жизненные советы дает. Вот, в общем. Нәрсә телисең килә синең әтиеңә бүген? Чтобы он продолжал в таком же духе, чтобы у него концерты все шли так же успешно, всегда полные залы, и чтобы всегда у него публика была прям, чтобы энергично все было, и все продолжалось и не катилось ко дну. Кемнәрдер инде күргәннәрдер безнең алдагы тапшыруларда Әнвәр Нургалиевның тормыш иптәшен, кемнәр инде әле күрмәгән, менә сезгә күрсәтеп китәм. Шибәр, мөлаем, искиткеч акыллы һәм сабыр ханым Ирина сезнең каршыгызда. Хәерле кичләр сезгә, Ирина. Хәерле кич. Хәерле кич. Әле мин үземә бик күңелле ачылыш ясадым, дуслар. Минем өчен ачылыш булды инде бу. Ирина безнең
3 елга якын инде бит хәзер үзенең кулинариясын булдырган икән. 4 ел кулинариясын булдырган икән. Һәм дуслар, минем менә шуның турында җентекләбрәк сораштырасым килә, Ирина. Бу идея сезгә качан килде? Сез үзегез шулай аш-су әзерләргә яратудан килеп чыктымы бу? Качан, ничек килеп чыкты бу идея һәм менә шу үзегез бүлешеп китсәгез? Бу идея мин күптән үземнең эшемдә йөреттем. Ниядер менә именно менә шулай пекарня ясап, пекарня ачып, пирожкилар, пироглар, матур итеп аларны тәмле итеп пешереп, матур итеп бизәп, кешегә ошатырлы, кеше ашаганда дип торса, менә шушындый, ниядер менә шундый ниятләр белән йөрдем. Уйлап, ашырга, менә шулай итерим, шулай пешерер идек дип, шуннан килгән уй инде ул. Шуннан шул эшем минем Әнвәр белән сөйләштек. Бәй, әгәр дә инде теләгең булса, диде, әйдә, бу эшне эшкә ашырып карыйк, диде. Шулай итеп, эшкә ашырып карадык, әкрен генә. Шуннан теге ашаган сайын бит инде тәмле ризыкны ашаган сайын еще да аппетит ачыла дигән кебек, шуңа күрә ул дальше ашый башлады. Дальше яңадан үзем кирип китеп, шулай итеп, менә бу эш миңа бик нык ошый. Ничек сезгә бүгенге концерт? Бу алда гүл. Без Анвар районын яратабыз. Ныгышый прям. Прям вообще. Кайфовать итеп утырабыз. Сез нинди хисләр кичерәсез концерттан? Әнвәрнең тавышы нәрсә генә тора ул, аны мин мишәр җигете, мишәр. Кем сорадылар, кем мишәр җигете? Мин генә кул күтәрдем аны. Шулай. Ник яхшы концерт. Анага Худай исәнлек бирсен. Менә аның иҗады, аның халыкны шатландыруы безгә менә кирәк ул, кирәк безгә. Менә бу тормышта адвокация итә шунда килеп, рәхәтләнеп утырабыз, дусларны күрәбез, туганнарны күрәбез. Менә шулай яшибез инде. Анварчик. Сәяхәтне дәвам итәбез һәм безнең тамашачыларыбыз арасында күпләрегез яраткан, һәрвакыт кояш кебек балкып торган безнең алып баручыбыз Зинфира Байбулдина, аның үзенең матур гаиләсе белән килгән. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кистәр, хәерле кистәр. Зинфира, гөл алып баручы буларак сездән концертның азагында теге 5 сәгать алып барганнан соң гына сораулар биреп интервью алалай. Мин сезне беренче тапкыр күрәм тамашачылар арасында концерттагы. Бер концертка килдем. Ни өчен нәкъ Әнвәрнең концертына килдегез? Сөнки бердән сакырып алдык. Икенчесеннән Радиф һәр елда уның яңа мизгеленә йырдар яда. Һәм шуңа күрә ошо йырдарды интернет селтәр аша гына түгел, был юлы инде зритель тамашасы буларак менә карагы килде, тыңлагы, ишеткеге килде. Шуңа күрә бердән үземдә теге тамашасы буларак кадак, икенчесеннән Радифтың ижадын яхшы белгәнем буларак, уның йырдарын менә тамашасы залынан карагы килә, сынапта яңгырашы нисеге икән. Ул үзе йырлау бер, уның йырдарын икенче йырчылар йырлаганда тамашасы нисек кабул итә икән. Менә бердән шул кызык хәнәү. Әнвәргә мин уның үзенә лә әйткәне бар, менә әйтәм, Әнвәр һиндәге харизм, һиндәге шул тиклем хатын-кыз арасындагы булган мөхәббәт уга карата, ул Әнвәрнең шул тиклем тормыш яратуынан, бирешмәүеннән һәм бер вакытта ла теге зарға шундый бирешеп, бүген нисәлер 20 ел ул үзе әйтә бит, инде минең концертыма унда 30 кеше килде, 40 кеше килде. Шул ук Әнвәрмен, нишәп ул вакытта мине күрмәнләр, мине аңламанлар, ул һаман аптырай, менә үзенең әлеге мәлдә Өфөлә 7 көн концерт биргәннә бит инде. Бuna ошо һорауды ул үзе лә бүген тамашасыга бирә, үзе лә аңлай алмай. Нишләп уны элегрәк кабул итмәгән? Ләкин мин Әнвәр һиңә шуны әйткем килә. Һәр кемдең үз язмышы, үз булмышы, һәр кемдең үз вакыты. Әлеге мәл ул һинең вакытың. Шуңа күрә бирешмә абзый. Әле һинең йондызлы мәлең, шуның кадерен бел, рәхәтләнеп эшлә, иҗат ит. Матур итеп тезелешеп утырганнар, матур чибәр кызлар, хәлләр ничек бүгенге концерт? Әйбәт, матур бигрәк. Яратмыйча кочаклыйбызмы, кочаклап яратабызмы? Яратабыз, Анвар Нургалиевны яратабыз, шуңа гына килдек. Клёвый. Нәрсә өчен яратасыз соң сез шул Әнвәрне? Матур җырлары өчен яратабыз. Үзе тәртипле, бик акыллы, сәхнәдә үзен матур тота. Шуның өчен яратабыз. Радиф Зарипов та тамашачылар арасында, чөнки ул инде безнең бит әле җырлар язучы һәм Әнвәр Нургалиев аның җырларын башкаручы. Ничек сиңа бүгенге концерт, Радиф? Сиңа менә әйтеп, менә
үкшәләремдә дә әйтеп басасы килә. Синең белән бер буйда булыр өчен. Ну, концерт бик шады. Һәр вакыттагыча Әнвәр концертларына нык шундай теге ничек дип әйтим инде, ул тырыша инде мөхәббәт белән бүтән җанын, тәнен биреп эшли торган кешеләрнең берсе. Шуңа күрә аңа тазалык телисе килә, исәнлек, саулык, Аллаһы бирсә, балаларына, киләчәктә оныкларына куанып кына яшәргә насыйп итсен, һәм эшләргә дә эшләргә насыйп итсен. Тазалык, сау сәламәтлек телим. Кочаклама, яратмыйча. Яратмыйча, кочаклама. Анвар, люблю. Молодец, зажигает. Таких бы побольше артистов. Ошып тора инде. Утырып та булмый, биеп кына торабыз. Аллага шөкер. Анвар, ты супер. Мин икенче шәһәрдән, вообще Мурманскидан. Мурманскида көтәбез. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда Әнвәр Нургалиев төркеменең үзе яшь ул, үзе бәләкәч кенә, әмма дә ләкин ветераны дип әйтәләр мин аны. Бик күптәннән аның төркемендә эшләүче бэк-вокалист кыз Азалия. Хәлләрең ничек синең? Хәерле кич, хәлләрең ничек синең, Азалия? Хәерле кич, әйбәт. Менә әлдә шул хәт елмаясың матур итеп әйме? Бик күп тамашачыларны кызыксындырган сорау. Менә концерт башланып, син сәхнәгә килеп чыгу белән менә шушы елмаюыңны элеп куясың, синең авызың арамыймы? Арамый, өйрәндем мин. Син тормышта да көчле елмаясыңмы, ешимаясыңмы? Елмаям. Әнвәрне син бүтән кешеләргә караганда да күбрәк беләсеңдер инде, әйме? Әйе. Менә нәрсә дип сөйләп китерин син аның турында бүген? Үзгәрдеме ул? Нинди иде ул башта? Син ничә ел гомумән аның төркемендә? Аның белән мин 7 ел. Менә әйдә, 7 ел элек нинди иде ул Әнвәр һәм бүген? Кеше буларак. Гади, кешелекле, ачык. 7 ел нинди булган Әнвәр абый? Хәзерге көндә шундый булып калган инде ул. Кайбер коллегаларым да, кайбер кешеләр дә уже Әнвәр бетте, чыкты да югалды дия башладылар. Менә мин шуларга да җавап бирәсем килә. Мин бит беркайчан да омтылмадым өскә менергә. Мин үземнең эшемне эшләп килдем. Бик озак еллар килдем. Менә шушы ниемә килгәндә дә аларның шәп югалды диюе, ну шундый бик күп сүзләр булды инде анда. Ул ишетелеп тора, мин игътибар итмим, әмма ләкин әйтәсем килә, мин аның өчен куркмыйм да, үземнең эшемне дәвам итәм. Изгелек кылып, гөл менә Айдар Тимербаевның җырында кебек сабырлык дугасын укып мин алга барам. Теләсә нәрсә сөйләсеннәр, Алла бирсә без әле безнең эшләр бик күп. Да мин әзрәк югалтым позицияларны, может быть, позиция диелмәйм инде, ул дөрес түгел. Әз генә үскә барышны, мин просто гына бардым. Без яңадан тотынабыз эшкә, Алла бирсә, бисмиллабызны әйтеп, яңа җырлар, яңа изгелекләр кылып Алла бирсә, хәйрияләр, алар барсы да мин анары дәвам итәчәкмен. Теге күп гайбәт йөрде, гаиләм турында, Әнвәрнең гаиләсе бозылган икән, тегесе монысы, алар берсе дә булмады. Минем бер качанда нәрсә әйтәсем килә, минем гаиләм ул минем терәгем. Алар булмаса, минем эшем дә бар, качан бармас иде. Сабыр минем хатыным, акыллы балаларым. Шуңа күрә ул гайбәтләргә мин только үземнең эшләрем белән генә җавап бирә алам. Шуңа күрә теге дошманнарны шатландырып яшәргә анда ниятем юк әле. Гомумән сез Әнвәр тормышта хыянәткә ничек карыйсыз? Хыянәт дигән әйбер ул ничек әйтим икән? Ул бик кызганыч әйбер. Ул яраткан кеше арасында булырга тиеш түгел. Яратмыйс икән, ул уже яратмаган ничек әйтим икән? Яраткан кешеләрдә хыянәт булмай. Бит иҗади кешеләргә бигрәк тә сезнең әйме күпме хатын-кыз тирә юнегездә иҗади кешеләргә хас диләр бит, тиз гашыйк булу, берәр кызга кызыгып китү, ничегрәк бу яклап сезнең хәлләр икән? Менә баламда чәчәкләр күп бит, бөтенесе дә матур. Мин барсына бөтен чәчәкләрне дә яратам, барсы да шул миңа.
Әмәлек ул чәчәкләрнең арасында берәү генә бар. Айрым минем өчен генә үскән, минем өчен генә чәчәк аткан. Мин шунда кылганнар, мин шулай яратып карыйм, сүздә юк. Минем өчен бар берәү генә. Мин җырлыйм хатын-кыз өчен. Ул әниләр, апалар, кызлар, чөнки бу дөньяда хатын-кыз булмаса, яшәүнең мәгънәсе дә булмас иде. Шуңа күрә шундыйрак җавап. Гомумән сезнең өчен мәхәббәт нәрсә ул? Мәхәббәт ул стимул дияме икән яшәүнең. Мәхәббәт өчен яшисең. Мәхәббәт булмагач аның яшәүнең мәгънәсе дә юк. Мәхәббәт ул гомумән хатынга, әнигә, әни дигәннән искә төште. Әле әни минем начар хәлдә бит инде. Без авыл балалары, менә әнигә мәхәббәт дигәннән әйтәмен. Без авыл балалары өйрәнмәгән шулай, әнине кочаклап үбешеп, анда иркәләнергә андый нәрсә юк. Менә хәзер әнием начар хәлдә булгач, ул постельдә сөйләшми, аяксыз калды бит инде. Хәзер мин аны кочаклыйм, үбешәбез, яратам, күкрәгенә ятам. Сыйпый ул мине ярата, нәрсәдер сөйли, концертларымны күрсәтәм, нәрсәдер аңлата. Ул минем әнием бик тә көчле күз яшьләрен күрсәтми. Сирәк-мирәк без аның белән икәү елап алабыз, икәү ятышып. Кырына ятам да, янына ятам да, икәү елашып алабыз. Булай түзә. Шуңа күрә менә бар мәхәббәт, шундый мәхәббәт тә бар. Әни белән ул арасындагы. Ал мәхәббәттән дә көчле мәхәббәт юктыр. Yaşlı kanından kabından bir yıldız Mehabbet diline tüylerini bir yıldız Sininin yazları Sininin nazları Sininin canına yargısı Yaş Sinay Kırmışın şey Sinlerin şartlarının barısı Менә Уфага кайту минем өчен бик зур бәйрәм. Без сезонны башлайбыз бүтән регионнарда. Язда без кышлар кебек кайтабыз туган якларга. Шуңа күрә үзебездә менә шундый тамашачым шунда башладык бит инде без. Бик зур дәрт бирделәр. Мин яңадан кабынып киттем. Икенче дыханием ачылды. Үзебезгә кайтып. Бу хәтлек алкышлар, бу хәтлек мәхәббәт сиңа булганаймы? Мин хәтта уйлап та куйдым, Әнвәр йолдызлык шире белән ширли башламас микән дип. Минем яшьтә йолдыз шире булсын. Мин бүген генә сәхнәгә чыкмадым. Мин 20 ел булды менә бу ел. Шуңа Ходай сакласын. Минем иммунитет көчләнергән. Бер качан ансы булмаячак. Инде Әнвәр беренче адым эшләде, шул Әнвәр. Просто яшем генә икенче. Әйе, Аллага шөкер, былтыр бик матур юбилей уздырдыгыз. 20 елга кайтырга мөмкинчелек, 20 ел элек вакытка кайтырга мөмкинчелек булса, Әнвәр, син үзеңә нинди эш киңәш бирер идең? Эш киңәш, бәлки мин шул юлны үтәрим, кайбер хаталарны бәлки укыганда тырышырыбрак укырым. Дөресрәк, бәлки әзрәк вакытны әзрәк, вакытның кадерен белерим бәлки. Шул. Бүгенге тормышта сиңа нәрсә җитмәй икән? Миңа вакыт. Вакыт җитмәй. Барсын да эшләп, үзең теләгәнчә өлгерергә. Өлгерергә вакыт җитмәй дә. Sarı şeşer istemeli Eller uzun gayiplerimi Bu yıla kışkırmıştı Eller uzun gayiplerimi Bu yıla kışkırmıştı Bu yıla sarı şeşer istemeli Bu yıla kışkırmıştı Sarı şişkeniz Yalnız kalırız Sarı şişkeniz Yalnız kalırız
бүгенгесе көндә эстрадага аягын баскан, яңагына аягын баскан җырчыга син нинди киңәш бирәсең? Мин һәр вакытта да яшьләргә әйтәсем килә. Иң беренче артист булырга кирәк, кеше булырга кирәк. Иң беренче кеше булып калсалар, кайберәүләр алар чыгада, йолдызга әйләнәләр. Андый вакытта кеше сыйфатлы булып кала. Халык белән ни булырга кирәк? Гади булырга кирәк. Халыкның аңларга кирәк хәлен. Мин йолдыз дип күкрәк киреп йөргә ярамый ул кашында. Ул сәхнә шундай бер аз гына таналган шилең сразу башына салалар, шундай юкка чыгасың. Әнвәр, сине сатканнары булдымы бу тормышта? Минем ай хәтеремдә, бәлки булгандыр да хәтеремдә. Хәтерлисем дә килми. Мин артка карап яшәргә яратмыйм. Артка карамыйча һәр вакыт алга карап, үзең теләгән уңышларга ирешеп, әле тагын узак еллар дәврендә сине яраткан тамашачыларның мәхәббәтен туеп, алардан көч алып, гүрләтеп иҗат итәргә насыйп итсен сиңа. Рәхмәт. Бүгінгі атмосфера, бүгін энергетика белән һич тә кушашасы килми. Шундый мәхәббәтле, шундый көчле, шундый илһамландыручы, шундый рәхәт тамаша булды бүген дусларым. Сәхнәгә менеп үземнең җырыйсы бийсе килә. Әнвәр Нургалиевның энергетикасына күмелеп дусларым. Рәхмәт сезгә безнең белән булганыгыз өчен. Киләсе очрашларга тиклем бары тик уңышлар телим, сәламәтлек телим сезгә дуслар. Мәхәббәтле энергетикалар телим. You keep me wide awake every day, every weekend, every weekend, every weekend. You keep me wide awake every day, every weekend, every weekend, every weekend. You keep me wide awake every day, every weekend.